вообще умирать от каких заболеваний? Знаете, да, в основном? Нет, первое это инсульт. Нарушение мозгового кровообращения. Это тоже болезнь системы кровообращения. Следующий инфаркт миокарда. Далее сердечная недостаточность. Ну и фатальное нарушение ритма. Район үзәк дәваханәсендә яңадан сәламәтлек мәктәбе эшли башлады. Ул хроник авырулары булганнарга беренче ярдәм күрсәтү, авыру көчәеп китмәсен өчен профилактик чаралар үткәрүне аңлату максатларында уздырыла. Чираттагы дәрес йөрәк кан тамырлары эшчәнлеге бозылу турында булды. Аны үзәк дәвахананың баш табибы Айдар Фатыйхов үткәрде. Йөрәк кан тамырлары авырулары үлемгә китерүче төп сәбәпләрнең берсе. Сәламәтлеккә багышланган очрашуда мондый төр авыруларны кисәтүнең чаралары турында сүз барды. Есть факторы риска, которые мы можем изменить. Это гиподинамия, это избыточное потребление соли, это чрезмерное потребление алкоголя, курение, повышенный вес и сахарный диабет. Баш табиб үзеңне һәм якыннарны гипертония, инсульт һәм инфаркттан ничек сакларга кирәклеге хакында сөйләде. Көндә саф һавада җәяү йөрү, туклану рәвешен контрольдә тоту кирәклеген ассызыклады. Доклад тыңларга килгән пациентларга тагын да аңлаешлы булсын өчен күп мәгълүмат презентация белән экраннан күрсәтелде. Дәрес тыңларга килгән һәркем үзләрен борчыган сорауларын бирделәр, шунда ук җаваплар да алдылар. Я пришла узнать о сердечных заболеваниях, потому что мне самой это коснулось, был инфаркт, и я хотела бы узнать про кроветворение, про кровь, там, про сосуды, все, чтобы лекцию прослушать и что-то для себя уяснить. Вот, и тут мне полезные очень советы дают. Вопросы задаю, он отвечает очень хорошо. Очрашуга килгән һәркем үзенә файдалы мәгълүмат алды. Үзәк дәвахана каршындагы сәламәтлек мәктәбе дәресләре киләчәктә дә оештырылыр дип планлаштырыла. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, ЗЕЙ хәбәрләре.